Биргүле, жылы эштәлекле котлау сәламен без бүген Ерак Липецк өлкәсе Аксай авылына юллыйбыз. Бүген безнең өчен бик кадерле булган якын кешебез, сөекле кардәшебез Рашидова Халида Али кызы гомеренең олы тантанасын билгеләп үтә. Аңа 80 яшь тула. Шул уңайдан үзебездән еракта яшәгән якын туганыбызга тапшыру аркылы иң җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә, дип язганнар Яңа Терешка авылыннан Насима Габдулловна, кызлары Зөлфия, тормыш иптәше Ринат, Гөлия, тормыш иптәше Марат, улы Рөстәм, тормыш иптәше Фирүзә, аныклары Илнар, Гөлшат, Илнара, Азат һәм Гөлнара. Язмыш дибез. Берәүләргә гомер буе кындык каны тамган җирдә яшәргә насыйплар кыла. Ә кайберәүләр кышлар сыман җир шарын гизеп, үз бәхете артыннан йөреп, тормыш куып гомер кичерә. Менә безнең дә тормыш иптәшем, Газиз әтиебезнең бер туган сеңлесе Халида апабызга шушылай туган яктан ерак яшәргә язган булган. Әбиебез Халимә һәм бабабыз Алиның 3нче баласы булып тормышка якты өметләр баглап яшәгән яшь гаиләдә дәһшәтле бөек ватан сугышы башланганчы дөньяга аваз сала ул. Авырлык күреп үскән балалар билгеле авыл җирендә җитәрлек нужа арбасы тибәреп бар эшкә өйрәнеп үсәләр. Олыгайга шул үзенең булачак тормыш иптәше Салихҗан абыйны очратып матур гаиләләрен коралар. Һәм яшь гаилә башлап Ерак Таджикистан илендә яши башлыйлар. Әкрен генә барган тормыш көнкүрешен авыр 90нчы еллар болгап куя. Алар янәдән сугыш афәтеннән кашып үз якларыбызга кайталар. Күп көч, тырышлык куеп, авыр хезмәттә, колхозда эшләп, алар яңа җирдә урнашырга мөмкинлек таптылар. Намуслы хезмәтләре һәм кешеләргә карата гадел, мәрхәмәтле була алулары аларга ярдәм иткәндер мөгаен. Салихҗан абый белән алар үрнәккә куярлык матур, парлы гомер кичерделәр. Берсеннән-берсе кадерлерәк булган 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә улы Ринат аның олы таянышы булып янәшәсендә яшәп килә. Ә менә кызы Румия һәм улы Рушан Мәскәү шәһәрендә үз гаиләләре белән гомер кичерәләр. Апабызның олы байлыгы ул 4 оныгы. Кызганычка каршы, ошбу юбилейын апабыз ялгыз канат кагып каршылый. Салихҗан абый 1998 елда инде якты дөнья белән хушлашты. Әлбәттә, сары сагышларга батмаска апабызга бала оныклары ярдәм итте. Кардәшебез бик туган җанлы кеше. Ул еракларда яшәсә дә һәр ел туган авылына кайтып, күрешер өчен мөмкинлеген таба иде. Кызганычка каршы, соңгы елны күрешергә язмады. Ләкин барыбер ул күңеле белән безнең янәшәдә. Һәм без дә аны гел искә алып, хөрмәтләп, яратып яшибез. Бүген юбилейңга синнән еракларда булсак та, үз мәхәббәтебез турында, үз хөрмәтебез турында җиткерер идек. Яраткан апабыз, сиңа ихластан картлык көннәреңә тынычлык телибез. Күңелең тыныч булсын, шатлык, бәхетләр кичереп, бала оныкларыңның хөрмәтен татып матур гомер ит. Раббым кеше кулына калдырмасын. Ни язган гомереңә саулыгын да бирсен. Ошбу бер көнлек дөньяда кемгә күпме яшәүләре бар икәне билгесез. Шуңа Раббым үзе ешрак очрашулар да насыйп итсен. Син һәр вакыт туган нигезендә көтеп алынган кунак булырсың якыныбыз. 80 тула бүген апабызга. Серләр түгел, шәшләр чыланган. Ни кадәрле гомер сукмаклары тапталынып, артта ул калган. Без беләбез, бүген дә ул синең җаның тарта туган якларга. Я Ходаем, үзең бир кешеңне кардәшлекне матур сакларга. Берәү туа, башка китеп бара. Шулай дөньялары кырылган. Әкрен генә апабызның хәзер картлыгына юллар салынган. Үкенерлек түгел гомерләре, уфтанырлык түгел елларың. Сөенечең булып яшәп килә алтындай бала оныкларың. Сыкрамасын бүген җаның синең, кардәшләрем диеп еракта. Без барыбыз сине сагынып яши, һәммәбез дә сине ярата. Туган яктан назлы искән җилдән соралырбыз сине кошарга. Олы булган юбилейың белән ихлас күңел аша котларга. Хөрмәтле Халида Алиевна, юбилейегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Исән имин яшәгез.
tağın su buyuna düştüm, tanış sıkmaklardan atladım. Yarıdan yarga köp mezlesem de sabıy balaşakны tapmadım, sabıy balaşakны tapmadım. Kişi ömrü sular bulup ağa, şeşke bulup ata şeylerim, yıldız bulup attılar da süne, tit koytmuş ul kireylenip, tit koytmuş ul kireylenip. Kişe tağın bılımlarga çıktım, şeşkelerinin jeydam aklarım. Köpmegine izlep yürüsem de yaşligimni gine tapmadım, yaşligimni gine tapmadım. Kişi ömrü sular bulup ağa, şeşke bulup ata şeylerim, yıldız bulup attılar da süne, tit koytmuş ul kireylenip, tit koytmuş ul kireylenip. Bugün tağın zenger köpke baktım, qarap kaldım kışlar kitkenin. Yüreğimni üzdü sağışlamam, şul şak duydum gımmer ötkenin, şul şak duydum gımmer ötkenin. Kişi ömrü sular bulup ağa, şeşke bulup ata şeylerim, yıldız bulup attılar da süne, tit koytmuş ul kireylenip, yıldız bulup attılar da süne, tit koytmuş ul kireylenip.